Кекротода авыл көне 7-нче ел үткәреләчәк. Аның инициаторы һәм оештыручысы шунда туып үскән республиканың танылган җырчысы Рәфис Кәлимуллин. Бәйрәм алдыннан районыбызның популяр артисты Фәүзия Кәлимуллина Сердеш ансамбле белән бергә бүләкләр җыю чарасы оештырды. Минем өчен инде икеләтә шатлыклы, чөнки Рәфис Кәлимуллин минем улым да бит әле ул. Һәм без инде шунарга бөтен авылыбыз диярлек катнаша, Алланың рәхмәте яусын, барысы чит җирләрдән дә киләләр. Мәйданыбыз ул көнне безнең гөрләп тора, күңелле, шундый халык күңел ача. Шулай итеп матур костюмнардан киенгән ансамбль әгъзалары гармун көе белән халыкны урамга җәлеп итте. Алар бүләкләр тотып чыкты, сөлгеләр һәм яулыкларны бәйләде, чиләк тә тула барды. Биемичә китүче булмады. Авылыбызда шундый матур, һәр вакытта менә шундый матур яшиләр, кызлар, субханалла. Аларга Алланың рәхмәте әйтәсем килә. Алланың рәхмәтләре яусын аларга. Һәр вакытта сабанлар гөрләп уза, табыннар гөрләп уза. Шундый матур яшибез, субханалла. Ерактан ук күңел ачу тавышларын ишетеп, кайберәүләр бүләк җыючыларны капка янында каршы алды. Йортларның берсендә аларны салкын кое су белән сыйладылар. Гадания Хәммәтҗанова артистларны чәчәккә күмелгән бакчасыннан чәйгә чакырды. Өстәлдә бәлеш, кош теле, самовардан кайнар чәй. Халык инде аны көтеп ала, матур, рәхәт бит бәйрәм. Һәм килә торган артистларда аларга бик зур рәхмәт. Исән сау булсыннар, җылда шулай бөтен халыкны шатландырып торсыннар. Хәл алып иҗат коллективы янә урамнар буйлап авыл халкына яхшы кәеф бүләк итәргә китте. Бу алар өчен көтеп алынган бәйрәм. Бергә җыелырга, аралашырга, татар эстрадасы артистлары һәм район мәдәният хезмәткәрләре чыгышларын тыңларга мөмкинлек бирә. Айгөл Сергеева, Тимур Новиков, Нурлат хәбәрләре.